Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. 15 август җомга киченә булган атна информацион программасын башлыйбыз. Узган көннәр алып килгән вакыйгалар безнең иҗат төркеме әзерләгән материалларда урын алыр. Алар хакында кыскача. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Нәфис Косметикс компаниясе махсус хәрби операциядә һәлак булганнарның гаиләләренә азык-төлек һәм көнкүреш химиясе җыелмасы тапшырды. Райондашыбыз Тәкмилә Шәфиулла кызы Халиковага 100 яшь. Татарстанда җәй программасы кысаларында күрше фестивальләре гөрли. Кичә районыбыздан махсус хәрби операциядә һәлак булганнарның һәр гаилә әгъзасы акция кысаларында Нәфис Косметикс компаниясе җитештергән көнкүреш химиясе җыелмалары алды. Шәмәрдәндә яшәүче 2 гаиләгә Нәфис хәйрия фонды көнкүреш кирәк-яраклары тапшырды. Җыелмага көнкүреш химиясе һәм азык-төлек кергән. Шәмәрдән егете рядовой Сергей Никитин 2023 елның 12 октябрендә махсус хәрби операция барышында һәлак була. Нәфис Косметикс тарафыннан бүләкне аның тормыш иптәше Елена Никитина кабул итеп алды. Аңар бирделәр повестка эшеннән. Сразу айтты, егер бирмим, качы бирмим, повестка килеш барам. Хезмәт итте ЛНРда Сватова. Сатовский район, город Сватова. Алла шөкер бик каты ярдәм итә безнең район, Сабыр районы. Дөресен әйтәм, югына мәче бик каты ярдәм итә. Ирем үлгәч, военкомат бик каты булышты. Дөресен по-русски говоря, нянчились. Как с маленьким ребенком, сидели, разжевывали, объясняли, вот как маленьким ребенком. Бик каты булышты соцзащита. Лена Каянова тоже вот. Всю жизнь буду им благодарна. Улыяз авылы егете Данил Гыйлметдинов 2023 елның 23 октябрендә Русия мобилизация кысаларында хәрби хезмәткә чакырыла. Кызганыч, әти-әнисенең газиз уллары үзенең яшьлек хыялларында тормышка ашыра алмыйча бакыйлыкка күчә. Улым мин әйтәм, әйдә, давай өйләнәсең дә бар, вакыт уйларга кирәк дигәч, әни менә мин китеп башта квартиралар алыйм диде. Квартиралар алды. Ну, квартира ашкышларын алырга үзенә насыйп булмады. Елда 7 ай шушында хезмәт итте балабыз. Бер тапкыр отпускага кайтып китте. Менә бер тапкыр отпускага кайтып киткәннән соң икенчесенә кайтырга рапортлар яздым диде. Ну, кайту насыйп булмады. Әлеге бүләкләр өчен һәлак булган сугышчыларның гаиләләре хөкүмәтебезгә, Нәфис Косметикс оешмасына бик рәхмәтлеләр. Якыннарын мәңгегә югалтсалар да, игътибар, кайгырту тую хәзер алар өчен иң мөһиме. Татарстанда җәй программасы кысаларында күрше фестивальләре гөрли. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов теләктәшлеге белән туып, беренче тапкыр үткәрелә. Ул халыкны аралаштыру, күршеләр арасында җылы мөнәсәбәтләр урнаштыру, күршелек традицияларын ныгыту максатыннан оештырыла. Райондашыбыз Олеся Гыймадиева һәм аның матур башлангычы белән таныштырабыз. Саба туган якны өйрәнү музее хезмәткәре Алиса Гыймадиева күрше проекты җиңүчесе буларак 200 мең сум күләмендә грант отуга ирешкән. Әлеге грантны тормышка ашыру өчен ул эш ишек алдында халкымның күңел бизәкләре дип исемләнгән чаралар уздыру хукукын ала. Аның бу эшкә алынуы очраклы гына килеп чыга. Бу ел бит инде Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов инициативасы белән чынлап та Татарстанда җәй дигән зур проект гамәлгә кирип китте. Һәм бөтен Татарстан яшьләрен, балаларын, өлкәннәрен берләштерү өчен, аларның җәйләрен файдалы үткәрү өчен бу бик шәп проект дип уйлыйм үзем. Һәм инде шушы проектның бер өлеше булган күрше фестивалендә дә катнашу бәхете насыйп булды дияргә кирәктер. Шулай көннәрдән бер көнне өйгә кайтып килгәндә безнең тора торган йортларның белдерүләр тактасында менә шушы белдерү күзгә ташланды, зур итеп күрше фестивале дип язылган проект, монда грантта катнашырга була диелгән һәм QR-код бирелгән иде. Шушы QR-кодлар белән кирип китеп, шушы грант белән танышып, мин инде үз мәшгуль буларак шушы грантта үземне сынап карарга булдым. Һәм грантны язып, җәй көне балалар белән үткәреләчәк чараларны эшләгән идем инде. Минем грантым җиңеп чыкты һәм мин шушы акчалата бит инде премия алабыз грантка. Шушы премияны нәкъ менә балаларның Татарстандагы җәе, Сабадагы җәе була инде бу күңелле үтсен өчен чаралар үткәрү өлеше белән кирип китә алдым шушы проектка.
Алиса иң беренче шараны үзе яшәгән тынычлык урамындагы күп фатирлы йорт ишек алдында уздырырга алына. Фикердәшләр дә табыла, ярдәм итәргә туручылар булуда эшне уңышлы иде. Йорт ишек алды бәйрәм үткән көнне шау-гөр килеп тора. Күрше фестивале бу әлеге грант гомумән менә нәкъ шушы Татарстандагы күршелек традицияларын, гаилә традицияларын үстерү, күршеләрне бер-берсе белән тагы да якыннанрак таныштыру, аларның дуслыгын арттыру максатыннан эшләнелгән безнең республикабызның рәисе Рөстәм Нургалиевич Миннехановның инициативасы иде чынлыкта һәм чынлап та менә бу әле гомумән безнең Сабада гына түгел, Татарстанда мондый яңа башланып килгән проект дисәк тә була. Сабада инде беренче тапкыр үтә дип минем хәтерем буенча инде ялгышмасам, һәм инде менә шуңа күрә дә иң беренчесен мин аны үзем яшәгән йортның ишек алдында үткәрергә булдым да. Ул безнең бик зурлап, шаулап, балаларны гына түгел, өлкәннәрне дә бергә җыеп, ял иттерә торган чара булды дияргә була. Чөнки минем проектым нигезендә 50 баланы җыеп, аларга мастер-класслар үткәрү күздә тотыла иде. Татар халкының милли уеннарын аңлату, өйрәтү, үзләрен анда катнаштыру, татар халкының милли биюләрен буенча мастер-класс үткәрү һәм инде ахырдан безнең татар халкының милли ашлары белән чәй ичү иде минем проектым. Һәм чынлап та бу үзебезнең йортта яшәүче балаларга гына түгел, гомумән күрше тирә йортлардагы балалар өчен дә, аларның әти-әниләре өчен дә һәм гомумән Сабабызга кунакка кайткан балалар, яшьләр өчен дә бик күңелле чара булды дип әйтергә кирәк. Бу проектны тормышка ашыру өчен безгә үз мәшгульләргә бит инде акча бүленеп бирелде шушы грантта җиңү хисабына, һәм инде чарага әзерләнгән вакытта ук һәрберсен аерым оешмалар белән сөйләшеп, алар белән ярдәмләшеп эшләдек һәм әлбәттә иң зур ярдәмне Саба районы мәдәният бүлеге, Саба туган якны өйрәнү музее миңа күрсәтте. Алар белән берлектә без әлеге чараларны, концерт программасын, шушы ук йортларда яшәүче балаларны, сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүче балалар концертын күрсәтә алдык анда килгән кунакларга. Һәм инде менә бу агач эшләнмәләрен буяу буенча мастер-классны без Саба музее белән берлектә башкарып чыктык. Бәйрәм Алиса яшәгән йортта яшәүчеләрне генә түгел, барлык күрше тирәләрне берләштерә. Монда татар халкының милли бизәкләре темасы үзәккә куела. Теләүчеләр әлеге бизәкләрне агачка төшереп буяу буенча мастер-класста катнашалар. Әби-бабайларыбыз яраткан уеннарны балалар да яратып уйныйлар. Шәй табыны да күңелләрне бер дулкынга килеп куя. Тынычлык урамында үткән чара беренчесе генә булса да бик күңелле үтә. Бүген ул Дальняя урамындагы 24нче йорт ишек алдында үткәреләчәк. Теләгән һәркем әлеге бәйрәмгә килә. Аны үткәрүгә үзеннән өлеш тә кертә ала. Халык арасында күршелек культурасын үстерүгә, Татарстан ишегалларында гаилә һәм күршелек традицияларын ныгытуга юнәлтелгән әлеге проект буенча үткәрелгән бәйрәмнәр бик күпләрнең хәтерендә матур хәтирә булып сакланыр әле. Яп-яш килеш урманда утын кисеп, умартачылыкта, амбарда эшләп гомер иткән яшьли тол калган Тәкмилә Шәфигулла кызы Халикова шушы көннәрдә үзенең 100 яшьлек олы юбилеен каршы алды. 4 балага гомер биргән Акаби бүгенге көндә байлар сабасында кече кызы Люция гаиләсе тәрбиясендә бәхетле гомер кичерә. Бу көннәрдә юбилярыбыз күп санлы котлаулар кабул итә. Бер гасырлык гомер эчендә Тәкмилә апа күпне күргән. Көн-төн, алны-ялны белми, балаларын аякка бастыру өчен эшләгән дә эшләгән. 37 яшендә тол калып, балаларын ялгызы гына тәрбияләп, олы тормыш юлына чыгарган. Бүгенгесенә шөкер итеп, балалары янәшәсендә онык-оныкчыклар шатлыгына куанып гомер итә. Ирдән дә иртә калдым. Балаларым тәүфиксез булмадылар. Аллага шөкер. Зарланыр бер сүзем дә юк, балакайларым. Тәкмилә апа бик тырыш эшчән була. Гомере буе үз хуҗалыгында умарталар тота, мал-туарны күп итеп асрый, ә кичләрен үзенең яраткан шөгыленә утыра, тегү тегә. Әни нәрсә пешерде, бик тәмле булды. Нәрсә текте, бик матур булды. Бәйрәм сайын күлмәкләр текте. Шушы тырыш юлына дөрес итеп атларга өйрәтте. Без аңа бик канәгать, без аның белән бик горурланабыз. Әни безнең нуры, ризыгыбызның тәме. Хәзерге вакытта дагы китапларны укый, күзләр күрә, колаклар ишетә, балаларны каршы ала, балалар аны бик хөрмәт итәләр. Үзебездә инде әни булгач өйгә җигерә кайтабыз инде. 100 яшькә җитүнең сирен ул шаяртып кына бал белән ипи ашауда дип җавап бирә. Безнең әни бер вакытта да конфет ашамый, варенье ашамый, гел бал ашый, бал белән чәй эчә.
Ул әйтә торган менә үзе әйткән булыр иде. Эй, балалар, ипи белән май ашагыз, бал ашагыз. Минем шикелле 100-гә кадәр яшәрсез ди торган иде. Тәкмилә әби хәзерге көндә дә тик тормый, шигырьләр яза, телевизордан татарча тапшырулар карый, күзлексез гәҗит китаплар укый, бәйли. Шулай ук моңланып, җырлап алырга да ярата икән. Сезнең алда җырлау өчен мен дугаш тәгәкия. Әле күптән түгел олы юбилейна бүләк булып оныкчыгы туган. Ул 4 балага кадерле әни, 9 онык һәм 10 оныкчыкка хөрмәтле әби. Саугашка килен булып төшкәч, әби бик якын итте безне, мине. Күп нәрсәне белмәдем. Ул аны өйрәтте. Гади генә әйберләрне үз тормышыннан алып безгә күрсәтә ди. Мин дәвәнине бик хөрмәт итәм, яратам. Ул шундый миңа үз әби шикелле якын. Тормышны яратып, һәр көнгә сөенеп яшәүче Тәкмилә әби һәрберебез өчен дә үрнәк. Алдагы гомере дә сәламәтлек, тынычлык белән кадер хөрмәттә үтсен. Теләше районы Үзәк авылы мәдәният йортында 4нче тапкыр җаваплыгы шикләнгән Август Теләше ширкәте мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе үткәрде. Акциянең максаты яңа уку елын әзерләүдә 1нче сыйныф укучыларына һәм Украинада махсус хәрби операциядә булган райондашларыбызның балаларына ярдәм күрсәтү. Чарада муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хамидуллин, район мәгариф бүлеге җитәкчесе Наталья Карпова һәм тантананың иганәчесе җаваплыгы шикләнгән Август Теләше ширкәте генераль директоры Алмаз Хайруллин катнашты. Алар чарада катнашкан балаларны, әти-әниләрне якынлашып килүче яңа уку елы белән тәбрикләп, барлыгы 64 укучыга уку кирәк-яраклары һәм сертификатлар тапшырдылар. 20 ел инде Саба Җәмигъ мәчетендә һәр җәй саен ир һәм кыз балалар өчен рухи сәламәтләндерү юнәлешендәге җәйләү эшли. Бу атнада кыз балалар җәйләүдә ислам дине нигезләрен өйрәнде, ял итте. Саба Җәмигъ мәчете тирәсендә бу атнада иртәнге сәгатьләрдә үк җанлылык күзәтелде. Ел саен оештырыла торган рухи сәламәтләндерү юнәлешендәге җәйләү бу атнада кызлар өчен оештырылып, 46 бала ял итте, дини гыйлем үзләштерделәр, Коръән сүрәләре ятладылар, мастер-классларда осталыкларын арттырдылар. Җәйләүне оештыручылар, остазлар балаларның яллары файдалы үтсен өчен бар тырышлыкларын куйды. Дәресләр, шигырьләр 3 төркемдә барды. Кечерәк балалар Фәрида апалары алып барган мастер-классны аеруча ошатып буядылар, ябыштырдылар. Илдар абый Яхья сөйләгән вәгазьләрне кызыксынып тыңладылар. Дин нигезләре буенча балаларыбызның белемнәре төпле булсын дип тырышты остазлар. Җәйләүгә берничә ел йөрүче балалар да бар. Кызлар бик тиз арада бер-берсе белән дуслашып та өлгергәннәр. Миңа бештә бик рәхәт. Анда минем дусларым, подружкалар бар. Андагы занятиялар әйбәт рәхәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мин бу лагерьга беренче ел гына йөрмим. Без монда соннар өйрәнәбез. Без монда намаз укыйбыз, без монда уйнайбыз Фәрида апай белән. Монда безгә Айнур абый вәгазьләр сөйли. Миңа монда ошый. Без монда дуслар белән киләбез. Бөтен урокларын калдырмыйбыз. Без аларның бөтен әйберне шуннан беләбез. Миңа мәчеттә бик ошый. Дәресләр безнең әйбәт үтә. Өйдә мин бөтен әйберне укып барам. Бөтен әйберне ятлап барам. Миңа мәчеттә бик ошый. Мәчеттә бик рәхәт. Рухи сәламәтләндерү юнәлешендәге җәйләүгә килүче балаларның тырыш, максатчан булулары, биргән белемнәрне ихласлык белән үзләштереп барулары остазларны да сөендерә. Алар балаларга ислам дине кануннарын, пәйгамбәрләр тарихларын, гарәп язуы нигезләрен өйрәтә. Коръән өйрәнү, әдәп, әхлак сәгатьләре белән бер рәттән интеллектуаль уеннар, мастер-класслар үткәрелә. Буларның һәрберсе дә баланың рухи үсешенә ярдәм итә. Беренче ел балалар укытканы емәйме, былтыр курыкканым. Әлхәмдүлиллә, Аллаһ Тәгалә миңа быел ул курку хисләремне алды. Балаларым менә әле монда утыралар, балалар бөтенесе дәген, уннап бала бөтенесе дәген былтыр елган балалар килде. Әлхәмдүлиллә, барысы дагын куркыныч түгел балалар белән эшләүе. Балаларыбыз бик зирәк, бик акыллы, зиһеннәре бик әйбәт, матур итеп Коръән сүрәләре өйрәнергә тырышалар. Бүтән әйткән эшләрне дәген бик булдырып эшлиселәре килә һәрберсенең дәген. Дингә тартылалар. Әлхәмдүлиллә, мин үзем бик сөенәм инде. Безнең киләчәгебездә шушындый балалар булгачтан, динебез иншаллаһ алга китәр. Шушы районыбызда шушындый балаларны без шушы дин юлы белән алып бара алсак, бигрәк тә кыз балаларга, әти, алар бит инде әни булырга
тиешле кешеләр әйеме үзләренең балаларындагын шушлай итеп дин юлында тәрбияләргә икәнен күреп үсәләр. Мин үзебезнең киләчәгебез өчен бик шатмын. Мин башта үзем программаны төзеп килергә тырышам дагын, но бигрәк тәген балаларның сүзләренә колак салам. Аларның инде әлбәттә намаз турында, тәһарәт турында, Коръән сүрәләрен өйрәнәселәре килде. Менә без бүген аларның әле гарәп телен белмиләр, әйеме? Гарәпчә үзләре әйтеп күрсәттеләр инде. Без менә урысча саный алабыз, англисча саный алабыз, татарча саный алабыз, монда безнең таджикча саный алабыз ди. Безнең гарәпчәдәген унга хәтле саннарны белеп, язып, саный аласыбыз килә диделәр. Менә бүген безнең дәресебезнең темасы унга хәтле гарәпчә, гарәп хәрефләре белән санауны өйрәнүне бик матур итеп кабул иттеләр балалар. Күп әйбер биреп булмый балаларга. Әлхәмдүлиллә, балалар ул авыздан төшкәнне өйрәнеп кенә торалар. Шушы өйрәнүләр инде дәвамлы булсын ие. Бер атна эчендә йөреп, шушы лагерьда ялда итеп рухи азык алып һәм динебез турында белеп кайтып китсәләр, без бик шатлы булабыз инде. Субханалла, балакайларым бөтенесе дә менә шундый яраткан балалар булдылар. Шуңа кадәр тырыш, беренче көннән үк бөтен нәрсәгә әзер булып килгәннәр. Сумкаларында дәфтәр, ручка, нәрсә әйтсәк, шуны эшләргә әзер торалар. Шуңа хәтле тырышлар. Менә кичә Аллаһ Раббыбызның исемнәрен өйрәнә башладык. Бүген ялт итеп өйрәнеп килгәннәр, бөтенсе ялт итеп сөйләделәр балакайлар. Рәхмәт аларга, тырышалар шуның кадәр. Күренеп тора, әти-әниләренә рәхмәт инде шушындый тырыш, тәрбияле балалар үстергәннәренә. Бәхетләре, тәүфиклары булсын, иманлы булып, илгә көнгә игелекле булып яши торган балалар булсыннар инде, я Раббым. Шушы ниятләр белән килгән идек инде мәчеттә дин гыйлеме, дини тәрбия бирергә дип. Аллаһ Тәгалә безне насыйп итсен шушыны. Көн сайын кызларга билем бирүдән тыш төрле интеллектуаль һәм хәрәкәтле уеннар оештырылган, хәләл туклану әзерләнгән. Бу эшне иганәчеләрдән башка башкарып булмас иде ди оештыручылар. Бу лагерь инде безнең 20 еллап оештырыла. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх. Менә җәйге каникуллар башлану белән кызыксына башлыйлар. Кайчан оешыр икән, балаларны китерер идек дип, әти-әниләр дә, балалар үзләре дә. Кайчандыр үзләре дә шушы лагерьга йөргән әти-әниләр инде хәзер үзләре бәләкәй балаларны җитәкләп алып киләләр. Әлхәмдүлилләх. Быел инде 46 бала, инде башта 30 гына бала булыр дип исәпләгән идек. 46 бала килде, 46 кыз бала килде. Аларны 3 төркемгә бүлдек. Менә остазлары өйрәтә, үзегез дә күрдегез. Шөгыльләр күп төрле, дәресләрдә йөриләр һәм инде безнең җиңелчә генә ашату каралган. Бер тиенсез башлаган идек. Аллаһның рәхмәте белән шундый күп иганәчеләр һәм шәхси затлар да үзләренең ярдәмнәрен тәкъдим иттеләр. Балаларга бит инде тәм-томнар да алырга кирәк, уеннар өчен кирәк яраклар да алырга кирәк. Кирәкле сумма җыелып, менә 7 көн буенда инде без шушы лагерь дип әйтү дөрес түгел, җәйләү инде оештырырга ниятләп торабыз. Бөтен булышучыларга, иганәчеләребезгә, шәхси затларга Аллаһ Тәгаләнең чиксез рәхмәтләре яусын, тормышларының бәрәкәте артсын, сәүдәләре гөрләп барсын дип дуа кылдык балалар белән. Монда ярдәм итүчеләр, менә төп эш укытучы, ярдәм итүчеләр бар инде. Рәмзия ханым ярдәм итә, аннары аның кызлары ярдәм итә, Айша белән София. Һәм менә үзенең кемнең тәкъдим ярдәмне өлешен кертәсе килә, булышалар инде. Гыйлем алуда бер атна вакыт бик аз, ләкин бала вакытта алган белемнәр иң кыйммәтлесе. Җәйге чордагы җәйләүдә нәкъ менә шуны күздә тотып оештырыла. Гармун татар халкы тарихында лайыклы урын алып тора. Элек-электән асыл егетләр гармун белән кайгы сагышны баскан, сөйгән ярларына мәхәббәт аңлаткан. Гармун күреге тартып карамаучылар сирәктер ул. Саба сәнгать мәктәбенең халык уен кораллары бүлегенә районыбыз малайлары да яратып йөри. Узган атна ахырында Тукай паркында Саба балалар сәнгать мәктәбенең баян сыйныфы укучыларының концерты булып үтте. 6 елдан артык вакыт эчендә Саба сәнгать мәктәбендә шактый сәләтле укучылар укып чыккан. Шушы юнәлеш буенча районыбызның республика күләмендә иң алдынгылар сафында булуы да моның ачык мисалы. Кечкенәдән халкыбыз моңнарына уралып үсүче егетләребез тормышта да югалып калмас.
Концерт программасында татар халык көйләре белән бер рәттән сугыш чоры көйләре дә яңгырады. Шулай ук татар һәм башкорт халыкларының милли тынлы музыка уен коралы курайга да урын бирелде. Курайчылар ансамбле татар халык көйләренә тезмә башкарды. Август хәрби һава көчләре көне. Бәйрәм Россия Федерациясының кораллы көчләрендә, шулай ук илнең бөтен өлкәләрендә авиация сөючеләр тарафыннан билгеләп үтелә. Шушы көн уңайыннан Теләченең хәрби дан аллеясында бәйрәм чарасы узды. Аллеяга Россия һава көчләре гаскәрләрендә хезмәт итүгә катнашы булучылар, хәрби авиация ветераннары җыелды. Бу көнне ветераннарны хезмәттә булучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хәмидуллин тәбрик итте. Аяз күкизе теләде. Рөхсәт итегез сезне беренче район башлыгы Арагил Иванович исеменнән, район советы һәм башкарма комитетыннан, шәхсән үземнең исемнән шушы бәйрәм белән ихлас күңелдән тәбрик итәргә. Иң мөһиме, барыбызга да саулык, сәламәтлек, илләребез тыныч, күкләребез аяз булып, һәр вакыт шундый матур тантаналарда бергә-бергә очрашырга һәм матур итеп бергә-бергә яшәргә насыйп булсын дигән теләктә каласым килә. Чара ахырында хәрби дан аллеясында хәрби һава көчләрендә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Хәрби һава гаскәрләре көне, ул 12 август ел саен без аны билгеләп узабыз. Аның тарихы башлана 12 елдан башлап. Ул вакытта Николай II указ чыгарган хәрби гаскәрләр отряды оештырырга ди. Һава гаскәрләре. Шул көндән башлап менә 100 елдан артык килде без. Ел саен менә билгеләп узабыз. Хәрби гаскәрләр, һава гаскәрләре бик зурга үзгәрде, бик күпкә үзгәрде хәзерге заманда. Бик төрле операцияләрдә катнашалар, төрле аларның мөмкинлекләре бар. Диңгездә дә, җир өстендә дә. Шуның өчен менә без памятник күтек үткән елны монда вертолетный завод безгә булышты. Вертолет белән яңа поколение может шуңа карап әзрәк үзенең ниян үзгәртер, авиациягә омтылмас микән дип әзрәк тәрбия формасында булмас микән дип узган куйдык инде. Монда Алиев белгәнегезчә нәрсә тәсекилә. Барлык хәрби һава көчләрендә хезмәт иткән үзебезнең иптәшләргә исәнлек, саулык, алда көндә уңышлар теләп калам бәйрәм белән. Узган ялларда Сабантуй спорт комплексында конкурс буенча ярышлар узды. Рәсәйнең төрле почмакларыннан һәм республика районнарыннан килгән ат спорттан үз итүчеләр каршылыклар аша сикереп, беренчелек өчен көч сынашты. Узган атна ахырында Сабантуй спорт комплексында бөтен Россия ат чабышлары булып узды. Ярышларда Самара, Новосибирский, Ульяновский, Башкортстан җайдаклары белән бергә Татарстанның төрле районнарыннан спортчылар килделәр. У нас соревнования проходят в 3 дня. Это условия проведения всероссийских соревнований. Первые 2 дня они проходят квалификацию, чтобы попасть в гран-при и финальные маршруты финального дня. Это будет завтра в воскресенье. Результаты разные, у кого что-то не получилось, у кого-то все хорошо получилось. Но опять же, это соревнования не так часто у вас проводят, и люди приехали, они приехали себя попробовать и поучаствовать в такого уровня турнире. У кого-то что-то получилось, кто-то будет работать над ошибками. Результаты разные, но это большой опыт для спортсменов. Это очень хорошо, что в данном регионе проводится такой турнир. Мондый турнирларны уздыру өчен Сабантуй спорт комплексы иң уңайлысы дип сөйли хөкемдар. Биредә катнашучылар үзләрен өйләрендә кебек хис итәләр. Спортчыларны каршы алу, яшәү урыны, атлар тоту урыны, чабу манежы күңелгә якын. Хорошая база, хороший грунт на площадке, набор барьеров, размещение, сопровождение, опять же, медицинская служба. Все достойно, все соответствует уровню проведения всероссийских соревнований. Поэтому мы здесь, и мы все это проводим.
Ярышларда катнашыр алдыннан атларны майданда йөртәләр. Аларга карап тору шундый күңелле, шундый рәхәт. Араларында төрле атлар бар. Исемнәре дә нинди бит әле. Заветная мечта, Казарбек, Казбек, Ода, Бомбей, Прибой һәм башкалар. Чаще всего выезжаем в Казань, тоже на ПФО выезжали наши с Нурлата. Какие Саратов. результаты? Очень хорошие. Первый, второй, третий все есть. Мне очень собак нравится. Чаще всего сюда приезжаем, и мне здесь нравится конюшня, манеж. Здесь так, знаете, спокойно даже. Мне здесь очень нравится. И соревнования здесь хорошие. Bütün Россия ат чабышларында Сабантуй ат спорты мәктәбенә йөрүчеләр дә катнашты һәм уңышлы чыгыш ясады. Алар арасында Кира Әхмәтшина, Аяз Кириллов, Елизавета Пруткая, Зилә Сиражиева, Әмир Устин, Камилә Багауддиновалар бар. Тирәши стадионында физкультурачылар көне уңайыннан бәйрәм чарасы үткәрелде. Бирегә тренерлар, физкультура укытучылары, спорт һәм физкультура оешмаларында хезмәт куючы хезмәткәрләр чакырылы иде. Тармакта эшләүчеләрне һәм яшь спортчыларны Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин тәбрикләде. Хезмәт алдынгыларына яшьләребезгә Татарстан Республикасы спорт министрлыгының, Теләче муниципаль район башлыгының, районның спорт һәм яшьләр бүлегенең бүләкләре тапшырылды. Физкультурниклар көне барлык безнең физкультура укытучыларына, тренерларга, кемнәр безнең балалар белән заниматься итә, шуларга багышлана. Районыбызда физкультурага һәм спортка караш только әйбәттән безнең җитәкчебез, район җитәкчеләре спортка бик булышалар. Шуңа күрә районыбызда спорт алга бара. Барлык спорт сөючеләрне, физкультура укытучыларын, тренерларны барыгызны да бәйрәм белән исәнлек, саулык, сәламәтлек. Азактан стадионда иптәшләрчә волейбол уеннары үткәрелде. Безнең иҗат төркеме әзерләгән атна информацион программасы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән сау булашабыз. Тормышта яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр күбрәк булсын.